Гаилә йылы кысаларында узган шимбә көнне югары яркәйдәге физкультура сауыктыру комплексында спорт гимнастикасы буенча ярыш узды. Анда югары яркәйдәге беренче балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбенең гимнастика түгәрәге тренерлары Эльмира Хафизова белән Илфира Әхәдуллина кул астында шөгыльләнүче балалар катнашты. Бирегә җыелучылар алдында сәламләү сүзе белән район хакимияте башлыгының социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Рәмил Хәертдинов, спорт мәктәбе директоры Айдар Фәрхетдинов чыгыш ясап, ярышта катнашучыларга уңышлы чыгышлар теләде. Ярыш 2 этапта үтте. Иң беренче булып яңа гына гимнастика белән шөгыльләнә башлаган яшь гимнастлар, балалар бакчаларында тәрбияләнүче кызлар һәм малайлар күрсәтмәле чыгышларында үзләренең осталыкларын күрсәтте. Әйтергә кирәк, гимнастлар бәләкәй генә балаларына карамастан, берничә ай эчендә бик күп төрле күнекмәләргә, перекидка, мостик, стойка, шпагат һәм башка төрләренә өйрәнеп өлгергәннәр. Арытаба тәҗрибә туплаган гимнастлар чыгышы башланды. Алар 6 яшь категориясына бүленеп үзара көч сынашты. Монда инде һәр чыгышка жюри әгъзалары үз бәяләрен биреп барды. Югары баллар җыйган балалар әлбәттә җиңүгә иреште. Нәтиҗәләргә килгәндә, 2010-11 елгы кызлар арасында Динара Әдхамова беренче, Арина Нургалиева икенче, Нурсана Ибрагимова өченче урынга лаек булды. 2011 елгы кызлар арасында Алия Әхмәдиялалова беренче, Альбина Габдрахманова икенче, Амалия Басикова өченче урынны яулады. 2010 елгылар арасында Лияна Баязитова беренче, Аделина Биктимерова икенче, Азалия Авзалова өченче урынны алды. 2008-2009 елгылар арасында Ралена Фахруллина, Айсулу Никифорова беренче, Дарья Пономарева, Азалия Муллаянова икенче, Аделина Фатхулбаянова, Альбина Павлова өченче урыннарны бүлеште. 2006-2007 елгы кызлардан Диана Мөхәммәтҗанова беренче, Саида Мустафина икенче, Камилла Барамыкова өченче урынга ия булды. 2004-2005 елгы кызлар арасында Алина Шарафуллина беренче, Гөлчәчәк Гаскарова икенче урынга чыкты. Барлык призлы урыннарны алучыларга грамоталар һәм медальләр, башкалар төрле номинациялар буенча билгеләнде. Ә инде нәни гимнастларыбыз актив катнашканнары өчен грамоталар белән бүләкләнде.
Әлбәттә, матур чараны карарга яшь гимнастларның көч биреп торырга, аларның уңышларын уртаклашырга бик күп ата-аналар, карт әтиләр, дәү әтиләр дә килгән иде. Я только что посмотрела красивое выступление наших маленьких спортсменов, то есть гимнастик. Они выступали очень красиво. Это победа над собой, это работа над собой, это работа тренеров, преподавателей. Большое им спасибо. А у детей работается навыки целеустремленность, с чем сидеть около телевизора, играть планшетами. Вот, ходить детям, заниматься спортом – это большой успех, преодолеть трудности, учиться, поставить себе перед собой цель. Я смотрела очень долго этих выступлений и пришла к выводу, что наши преподаватели, тренеры не занимаются зря. У детей есть большое будущее. Может, и будет наши дети защищать честь России в Олимпиадских играх. За это им большое спасибо. А спортивному комитету желаю дальнейших успехов в работе, больших спортивных достижений во всех областях. И пожелайте им в наступающем новом 2019 году больших успехов, семейного благополучия, крепкое здоровье. Пусть творят, пусть побеждает и пусть набирает больших высот без переград. И пусть занимает только ведущее место. Больших успехов, спасибо тренерам, спортсменам. Чара гимнастларның флешмоб бию белән тәмамланды. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясы.